Барыбызны да бәйрәм белән, Габдулла Тукайның туган көне белән, әлбәттә, менә җыелып һәйкәл янында чәчәкләр куйган. Хәзер менә бөтен язмаларны ничек итеп өйрәнәләр, ничек араб теленнән татар теленә, иске татар теленә күчереп өйрәнәләр. Аның киләчәге турында сөйләштек. Әлбәттә, без үзебезнең тарихны әле өйрәнергә дә өйрәнергә бик күп безнең алда тора торган эшләр. Шул ук чакта безнең тел, гореф-гадәтләребез барсы да вообще бездә не слышно, да? Ишетеләме? Ишетелә. Алда гына ишетелә. Шуңа күрә без гел очраша алмыйбыз бу мәсьәләләрдә. Менә сез һәммәгез дә ниндидер юнәлештә анда күренекле шәхес. Шуңа күрә менә шундый мөмкинлегебез бар, бүген бер очрашып, сез үзегезнең күзлектән күргән нинди проблемаларга ничек хәл итәргә. Без үзебезчә менә Марадович белән нәрсәдер эшләргә тырышабыз инде. Ахыргы елларда кайган эшләр эшләнде, анда сез һәммәгез дә катнашасыз. Бәлки, әле безнең бөтен әйбергә дә кул җитми, күреп җиткерә алмыйбыз, шуңа күрә шундый бер безгә күрешү, очрашу бик кирәк. Әгәр дә вакытыбыз бик күп түгел, шуңа күрә сезне күбрәк ишетеп, тыңлап, аннары соң ниндидер чараларны күрербез. Безнең кем модератор ничек эшләгән бу оештыруда? Рөстәм Галиевич, хәерле көн. Улан әни башлап җибәрим сүзне. Менә сез әйткәнчә, тарихыбызны өйрәнү бик кирәк һәм бу яктан караганда безнең рухи мирасыбыз бай, бик зур һәм рухи мирасыбызны өйрәнү, кайтару, аны бүгенге һәм алдагы буыннарга җиткерүнең әһәмияте барыбызга яхшы билгеле. Менә шундый ядкәрләребез арасында Болгар чорының атаклы шагыйре Кол Гали һәм аның Кыйсса Йосыф әсәре бар. Әлеге әсәр ул татар халкы тормышында гына түгел, гомумән, бөтен төрки халыклар тормышында, рухи тормышында гаять зур урын алып торган. 2033 елда Кол Галинең тууына 850, аның әлеге атаклы ядкәре Кыйсса Йосыфка 800 ел тула. Аның әһәмиятен, кыйммәтен исәпкә алып, без шушы ике зур матур юбилейны республика күләмендә махсус план буенча үткәрүне тәкъдим итәбез. Һәм әлеге хезмәтнең әһәмиятен искә алып, ә инде вакыт шактый булып тоелса да, ул җитди оештыру эшләре таләп итә. Шуңа күрә менә бүгеннән якын арадан бу эшне башлап җибәрсәк иде. Менә сезнең фикерегезне беләсем килә иде. Бу юнәлештә безнең бер төрле эш барамы? Бара. Ну, без без быел июнь июльдә безнең зур чара булачак Булгар Булгар музеенда. Һәм аерым план, дөрес әйтәләр, ул аерым план булырга тиеш. Без булышырбыз аңа. 10 елдан була ул. Юк, юк. 33 елда. Әйе. Булса, моңа әзерләнергә, аның әсәрләрен өйрәнергә, аның бер планын төзеп, указ әзерләргә кирәк. Кемнәр анда моны әзер, нинди мероприятиеләр үткәрергә кирәк. Бу яхшы фикер, без моны хуплыйбыз. Хәзер Әлфәтнең сүзен дәвам итәм булып чыга инде. Кол Галиевтән башлагач, безнең әдәбият мең елдан артык әле минемчә ул Кол Галигә кадәр, мәсәлән, Маркон Енисей язмалары аша 7-нче, 8-нче гасырлар. Анда, мәсәлән, Күлтәгин ташы, Билгә каган ташы, аларның милли эпитафиясе гомумән поэзия белән языла. Безнең әдәбият ул дөресен әйткәндә шигърият әдәбият тарихы, шигърият тарихы. Чөнки башта безнең дөрес шигырь белән язганнар. хәтта теге эпический ниләрне дә, әсәрләрне дә, эпик әсәрләрне. Шуңа күрә менә татар поэзиясе, татар шигърияте антологиясе эшләп, минемчә, көн тәртибендә вакыты җиткән. Ул 56 ел чыккан булган бер тапкыр, бер томлык, аннан соң 57 елда аның рус телендә тәрҗемәсе чыга. Без шуның белән укыдык инде университетта. Аннан соң 92 елны Гәрәй Рәхим мәрхүм төзегән 2 томлык антология ул славян. Борынгы чордан алып бүгенге көнгә кадәр. Анда минем мин яшь шагыйрь идем ул, минем белән тәмамлана да инде. Хәзер бит инде 30 елдан артык вакыт үткән, яңа авторлар пәйда булды. Аннан соң бик күп теге археографик эзләнүләр, чит илдә иҗат иткән, эмиграциядә, мөһаҗирлектә иҗат иткән шагыйрьләрнең әсәрләрен дә өйрәнделәр безнең галимнәр. Шуңа күрә минемчә, менә татар шигърияте антологиясе 4 томлык, борынгы чордан алып бүгенге яшь шагыйрьләргә кадәр эшләнсә, хәзерге технологияләр белән инде анда теге аудио материаллар, видео, баркодлар куеп, баркодлар куеп бит инде, әдәбият галимнәренең комментарийлары белән. Минемчә, ул заманча шундый шәп антология булса, ул безнең мәдәниятның, безнең культураның бер мактанычы булыр иде. Һәм әлбәттә, аны урыс телендә дә чыгарсак, хәзер инде еллар да бик катлаулы, заман да катлаулы, бездә заман тел катлаулы инде, ул ничек без үзебезгә хас матур сыйфат гүзәл. Мөмкинлек булса дим инде мин. Безнең әзерлек бар, менә безнең әзерлек бара, менә, мин онытканмын, 2012 елда Елизавета бек дип, менә моны кабылып, мин аны төзүчеләрнең берсе идем, рус Мәскәүдәге рус шагыйре белән Сергей Ковалев дигән Мәскәүдә чыгарган идек. Татар антология татарской поэзии. Ул инде бик борынгы заманнарны колачламый, ялгышмасам, Тукайдан башланып китә, ләкин ул да менә хәзерге заман поэзиясен рус телендә, Мәскәүдә ул шактый мәгълүмат бирде, кызыксынган кешеләр өчен әлбәттә. Без ул Ковалев белән тагын сөйләшүләр алып барабыз, рус телендә менә яңа инде яшьрәк шагыйрьләрне истә. Моның 21 гасыр поэзиясе, ул тулай түгел, бу ә безнең мин сөйләгән проект, ул инде бөтен менә мең ярым елны колачларга тиеш булачак. Ул инде безнең бит ул әдәбият тарихы дигән сүз, халкыбызның тарихы дигән сүз дә. Чөнки халыкның тарихы гадәттә теге язулы язган язмалардан, борынгы язмалардан башлана гадәттә. Борынгы язма булмаса, мин кайбер халыклар әйтәләр, безнең 2000 ел элек шәһәр булган, фәлән булган, безнең күршедәге кайбер халыклар. Аның белән исбат итеп булмый беренчедән. Язма кирәк. Әзерләүгә, әлбәттә, бу зур хезмәт инде. Без Язучылар берлеге моңа катнашачакбыз, сүз дә юк. Моңа инде галимнәр, яли, ну, шигырьләр сайларга үзе сайлар. Ягъни Татмедианың да тагын безнең тагын кемнәр әле? Мин әлбәттә, мәдәният институтының җитәкчелегендә. Менә шундый ни бар иде фикер. Һәм рус теленә тәрҗемә ителә. Менә мәсәлән, гафу итегез. Мәскәүдән бер шагыйрь бар, төрки шигырьләр, шагыйрь поэзияләрдән тәрҗемә итә, Михаил Семенник дигән. Ул инде менә Мирага да хат язган иде аны. Миңа тәрҗемә итеп, ул ничәдер том рус телендә чыгарам ди, ләкин бик күп акча сорый инде ул. Әллә ничә миллион шунда. Ну, минемчә, безнең үзебезнең тәрҗемәчеләр дә бик шәп тәрҗемәчеләр бар, рус теленнән, татар теленнән рус теленә тәрҗемә итә торган. Минемчә, без аны үзебезнең иш белән дә язып чыгарабыз. Арзанга дип әйтмәс бар. Тәрҗемә ителгәннәр дә күп. Тәрҗемә ителгәннәр дә күп. Анда сайлап алырга кирәк. Иң шәп әйберләрне, иң шәп әсәрләрне. Менә татар телендә дә, рус телендә. Башта татар теленә чыгар, аннан русча тәрҗемә итеп. Аннан соң инде карарбыз дип, бүтән телләргә дә. Яхшы. Әзерләгез, нет? Яхшы, әзерлибез. И вакыт кирәк анда, нәрсә кирәк. Сезгә бергә институт. Татар халкы бай мәдәни мираслы, гыйлемле халык, ә Казан шәһәре ул хәл һәрвакытта да зур фәнни үзәкләрнең берсе булган һәм ул бүген дә шулай дәвам итә. Менә үзебезнең фәнни казанышларыбызны, галимнәребезне ел дәвамында өзлексез эшләп тора торган интерактив музей аша тәкъдим итү, ул безгә калса Казан шәһәрендә, Татарстанны да тагын да югары дәрәҗәгә күтәрү булыр иде. Мисал өчен, Бауман урамында Татарстан Фәннәр академиясе урнашкан урында шундый музейны эшләп булмас микән? Ул безгә калса Казан халкына да, башкаларның кунакларына да бик кызыклы булыр иде. Татарстан Фәннәр академиясе кырыенда анда шундый бер урын бар. Нинди формада? Һәм ул интерактив формада ел дәвамында төнлә дә көндез дә эшләп тора торган шундый формада. Әйдәгез, Ивановнында нидә? Туризмнан бер нәрсә бар. Чакырмады. А? Комитет по туризму никого нет? А менә Казан бар. Менә. Әйдәгез, менә безнең бу теге десант, десантлар бит алар, креатив диләр, или бәлкем сезнең шәһәрдә бардыр. Шундый бер тәкъдим кертегез. Ничек итеп Бауман урамында шундый бер туристлар, ниләр шәһәрдә яшәүчеләр, кунакларыбыз килеп күреп, менә нинди тәҗрибә бар, бүтән җирләрдә андый ди. Сезнең юкмы соң андый информация, кайда нинди андый ниләр? Под открытым небом музей дип бар. Төрле илләрдә, төрле илләрдә төрле шәһәрләрдә бар дип язылган. Менә бергәләп өйрәнегез, тәкъдим кертәсез. Хәерле иртә, Динә Гатина Шафикова, Институт тарихы мин монда. Татар милли киеменең байлыгы һәм күтәреллеге бәхәссез факты. Хәзерге заман өчен музейларда сакланган милли мирас байлыгын күрсәтү ихтыяҗы зур. Бер милләт булса да, татарлар Россия буйлап киң таралып, башка халыклар белән аралашып яшиләр. Һәм халкыбыз өчен бар коллекцияләрне туплау һәм барлау, кием комплексларын тергезү мөһим эш. Бу эшне Татарстаннан башлап, башка төбәкләргә һәм милләтебезнең этник төркемнәренә җыеп җибәрергә кирәк. Әстерхан, Себер, Идел, Урал татарларыннан башлап, Литва һәм Польша татарлары белән бергәләп. Бездә тупланган тәҗрибә шактый күп. Татарстан музейларында рус халкы коллекцияләре буенча яхшы фотографияләр белән фәнни тасвирлау ясалган искиткеч альбомнар әзер. Бу эшне дәвам итә. Безгә татар милли киеменнән барлап, яңа мультимедиа технологияләрен кулланып, үз мәдәниятыбызны дөньяга ачып күрсәтеп җибәрәсе килә. Мәсәлән, QR-кодлы альбом, каталоглар һәм тарих роликлар. Вот нинди фикер. Бу эшне ничек итеп оештырырга дип күрәсез? Безгә кирәк хәзер булышырга Татмедиа һәм Минкульт, безнең дә институт эшли. Бергә. Бергә монда ниндидер экспедицияләр ясарга кирәк. Безусловно, экспедицияләр кирәк музейларга. Аннан соң реставрация бер урын табарга кирәк. Бик нык кирәк реставрация. Аннары фотолар төшерергә кирәк. Матур итеп бер урында менә күргәзмә ясарга кирәк. Монда хәзер кирәк тә төрле реконструкцияләр дә ясарга. То есть яңа исследователь һәм кешеләр ниндидер увлеченный, һәм ниндидер исследовательләр. Мин хуплыйм, моның барыбер теге бу эшне башлап йөрүче йөри торган кеше кирәк. Кем була? Сез кая эшлисез, кем булып эшлисез? Тарих институты. Научный сотрудник. Әйе. Менә сезнең тәкъдимегезне хуплыйбыз. Нинди кайда, ничек итеп. Ну, бу барыбер или Академия наук тарафыннан барырга тиеш, или Минкульт тарафыннан. Монда не Конгресс татарында кулланырга кирәк. Безнең не Шахразиевка кушырга бергәләп менә җыеп алып кайтырга, итәргә, өйрәнергә. Шахразиев Как раз менә һәм иптәш Шафикова. Аның фамилия икәү, ул монысы гына көчле. Гадина Шафикова, бу теге полный кияүгә чыкса да, гел ир түгел, үзенең мөстәкыйльлеге булган. Әтисен калдырган. А? Әтисен калдырган. Әтисенең фамилиясе. Әтисенең. Иренең дә әтисенең. Ансы да ярый. Бу бик кирәк әйбер. Менә әйтик, хәзер Татнефть, менә Маганов бик күп менә безнең инструментлар буенча, музыка кораллары буенча кая гына барса да, менә шул без бит күп-күп нидә коралны югалттык инде. Хәзер менә аларны булдыру нитү. Бу киемнәрдә менә нәрсәгә безгә Сабантуй кирәк? Сабантуйда менә төрле шул киемнәр белән киенеп чыксак, менә безнең дә булды. Сахая Якутияда булды. Бу бит бөтенләй икенче. Әгәр дә бу кием безгә кирәк булмаса, кемгә кирәк инде? И Себер татарларына да булышырга кирәк. Алар үзләренең үзенчәлекләрен югалтмасын. Бүтәннәргә Астрахань, Мәдинә. Анарга зур акча кирәк түгел, аны без булышсак, ул бик яхшы эш булачак. Яхшы, сөйләштек. Рөстәм Ибраевич, бүгенге чараның беренче өлешендә инде мин артык сүзгә килмәдем, акча да сорамадым. Бу якка чыккачтан да менә барлык сораулар да акча сорауга кайтып кала, мин акча сорамыйча гына бер-ике фикеремне әйтмәкче булам. Беренчедән инде сезгә кылган гамәлләрегез өчен рәхмәт әйтәсем килә. Чөнки бүгенге дөньяда үзгәрешләр бик нык бара. Ул үзгәрешләр, әлбәттә, инде кадрлар мәсьәләсенә килә. Бүгенге дөнья үзгәрешендә бүгенге шартларга туры китерелеп эшләрлек кешеләр кирәк. Бу академик фән өлкәсендә дә шулай. Бигрәк тә милли кадрлар әзерләү мәсьәләсе академик фәндә шактый катлаулы мәсьәләләр булып тора бүген. Һәм инде 2 ел элек сезнең ярдәм белән Фәннәр академиясендә 2 диссертацион совет ачылды. Берсе татар теле әдәбияты буенча, икенчесе тарих һәм археология буенча. Монда менә тарих археология институтлары җитәкчеләре дә бар. Шушы 2 ел эчендә 20-гә якын диссертация якланды. Шуларның 12-се докторлык. 12 докторлыкның 10-сы безнең институтта татар теле әдәбияты буенча якладылар, 10 кеше. Шунысы инде кызык, әлеге докторларның уртача яше аласыз икән, 42 яшь килеп чыга уртача яшь бу докторларның. Һәм инде без институтта да шундый бер үзенчәлекле нигә чыктык. Бүгенге көндә безнең институтның докторларының уртача яше кандидатларга караганда яшьрәк бүгенге көндә. Бу инде ике яклап карап килеп буладыр. Чөнки алгарышка яшьрәкләр омтыла, һәм инде элегрәк кандидатлык язганнар бик теге омтылышлары икенчерәк. Менә яшьләрнең фәнгә килүнең бер күрсәткече дә булып тора дип уйлыйм. Шуңа күрә без бик рәхмәтлебез сезгә. Һәм инде әлеге яшь докторларны файдаланып без яңа документ эшләдек. Безнең чөнки яклау советы октябрь аенда яңа таләпләр белән ябылды. Банк таләпләре белән һәм инде без яңа яшь докторларны да кулланып, без инде файдаланып яңа документлар әзерләдек. Мәскәүгә юлладык. Эш белгечлек буенча совет ачырга. Сезнең дә ярдәм юлламасы бар дип беләбез. Рәхмәтләр сезгә. Һәм инде моның әһәмияте тагын нәрсә? Милли республикаларда Россиядә әлеге кебек яклау советлары ачу катлауланды. Безнең күрше-тирә республикаларда да докторлар җитмәү сәбәпле алар үзләрендә ача алмыйлар. Һәм инде безнең Татарстанда ачыла икән, без инде Татарстан татар дөньясы өчен генә түгел, башка милләтләргә дә кадрлар әзерләү, милли кадрлар әзерләү юнәлешендә үзебезнең көчебезне салачакбыз. Һәм инде сәясәттә булсын, икътисадта булсын, Россиядә Татарстанга карыйлар, Татарстанга өметләнәләр һәм инде академик фән юнәлешендә дә шушындый ук хәл. Сезгә бик зур рәхмәтлебез һәм инде алга таба да шушы юнәлештә эшләрбез дип уйлыйм. Менә сезгә иң хитрый сүзе шушы. Шулар, моны бир, моны бир, моны бир. Бу рәхмәт ди дә, аннан соң мин сорарга тиеш. Нәрсә белән ярдәм итә Әлбәттә, бу бөтенесе доктор кандидат булып бетмәсен, аннан соң атлап чәңгеп килә, бөтенесе була булса. Рөстәм Нургалиевич, буыннар алышынуы бара. Бу кирәк. Менә диссертационный советлар, ниләр, әлбәттә, яшьләргә перспектива кирәк, үсәргә кирәк. Уйнап кына әйттем, ансы теге. Бу эшне хуплыйбыз, бик кирәк эш. Яшьләр булмаса, безнең киләчәк әгәр дә теге гел пенсиядә булган кешеләр белән эшләсәк булмый. Менә яшьләр кызыксынып, шунда килеп, үзләрен күрсәтергә тырышкач, әлбәттә, безнең тарафтан нинди ярдәм кирәк, без ярдәм күрсәтербез. Мария Минеева, Татнефть наследие җитәкчеләренең кешесе. Язма мирас үзәге белән безнең Татнефть наследие арасында шәхси дәүләти партнерлык урнаштырылды. Нәтиҗәдә безнең ике проект башланды. Кулъязмаларны цифрлаштыру беренче проект һәм икенче проект, икенчесе монда эшләнгән һәм басма текстларны, мәсәлән, газеталар, журналлар, гарәп язуыннан кириллицага күчерү торган мираста. Без күрдек нидә, шул сканерлар ниләр? Әйе, шул турында, әйе. Мирастат программасы нигезендә яңа программа, ул гарәп язулы. Беренчесе буенча без үзәккә тагын бер планетар сканер урнаштырабыз. Бәяләр күтәрелгән, яңалыклар алган, куялар. Әйтеп караган инде, тагын кирәк түгелме, тизрәк эшләргә юк, безгә сеңдерергә кирәк әле булган нейне, теге күчерү генә түгел, эчтәлеген өйрәнеп. Описаниелар язып, шуны чыгарырга кирәк инде. Һәм бер хезмәткәрнең хезмәтен түлибез. Нидә эшлисез? Юнәлештә дә? Татнефть наследие. Әйе, Татнефть структурасында. Моннан тыш, Мирастар программасын камилләштерү өчен финансларга алынабыз. Без нишләргә тиеш? Хупларга. Хупладым бит инде. Исәп тә бар. Тагын бер сканер алып бирергә сезгә. Тизрәк эшләсен. Сез әйтү юк, пока. Рәхмәт. 50 меңнең 15 меңен сез күчердегез. Менә 3 ел эчендә әзрәк булган бозылмый. Юк. Рөстәм Нургалиевич, әгәр рәис ниндидер ярдәм күрсәтәм дип әйтә икән, мирасханәдә кирәк әйберләр күп, планетар сканердан башка да. Без сканер турында сөйләшкән. Юк, карарбыз. Бу бик безнең өчен бик кирәк эш. Аны эченә кермәсәң, күрмәсәң, белмисең. Менә аның 50 меңнең ничә экземпляры теге бер каяда да юк. Ул дөньяда бездә. Аны сакларга кирәк. Без инде гел сездән генә сорамыйбыз, мәсәлән, менә язучылар берлеге Россия Президентының грантын сканер алып цифрлаштыру өчен. Грантта бит язучылардан башладык без, язучылар, шагыйрьләрдән без цифрлаштырдык. Моны һәрбер цифрлаштырып бетердек. Күчәбез инде бүтән язучыларга да. Шундый эшләр эшләнә инде, ул генә соранып тормыйбыз дигән шуннан. Анда сиңа сорыйсы юк, анда Ахметов язып тора. Без инде иңгәйн куеп гомер күрмәгән булмаган әйберләргә юк, мин хуплыйм. Без эшләп дигән ярдәм итәбез. Әлбәттә, безнең телебез өчен менә бу өйрәнү өчен, яшьләр белән эшләү өчен нәрсә кирәк барсында. Чыннан да шулай, андый ярдәм бездән башка бер нәрсә дә кирәк. Әгәр дә без менә шушы чорда югалсак, инде без бик күп югалттык. Без бөтенләй югалып калырга мөмкин. Шуңа күрә бу бик кирәк эш. Сез минем белән очрашу теге туган көн өчен генә түгелдер. Сезнең фикерләрегезне күреп инде. Минем күзлектән күп кенә ниләр районнардан таләп итәбез, менә ничек эшләр бара, телләр буенча. Ул татар теле генә түгел, ул чуваш теле дә, башкорт теле дә, барысы буенча да. Ул татар теле, ул безнең өчен үзе, үзебезнең тел. Әдилә ханым. Дәвам итәбез. Әйдәгез, әйдә. Телебез турында сүз чыкканны көтеп кенә утырдым, Рөстәм Мөхәммәдович. Минем сүзем ана телебезне саклау турында, кадрлар турында. Менә татар теле әдәбияты укытучылары республикада алар шактый зур катлам, әмма республикада гына түгел, татарлар күпләп яши торган Россия төбәкләрендә татар теле укытучылары шулай ук тулы бер хәрәкәт хасил итәләр. Менә алар турында. Россия төбәкләреннән татар теле әдәбияты укытучылары һәрвакытта да Татарстанга тартылып яшәделәр. Татарстан алар өчен методик үзәк булып торды. Аннары соң һөнәри хезмәттәшлекне координацияләү үзәге булып торды. Бу бик әйбәт. Әмма хәзерге вәзгыятьтә, менә соңгы елларда глобализация бара име, бу бөтенроссия күләмендә татар теле әдәбияты укытучыларын бер оешмага, бу бәлки оешма дип аталыр, бәлки ул ассоциация дип аталыр, туплау вазгыяте, шундый зарурият туды. Менә минем тәкъдимем бүгенге сөйләшүдә шушындый. Татар теле укытучыларына терәк булырлык, Татарстанда терәк булырлык, Россия күләмендә шушындый оешма төзергә кирәк дип уйлыйм мин. Бу укытучыларга гына терәк булып калмый, бу ахыр чиктә телне үстерү, өйрәнү өчен, саклау өчен кирәк була. Шуңа күрә менә бу педагоглар һәм остазлар елы да бит инде шушындый ассоциация төзеп, татар теле әдәбияты укытучыларына поддержка, теләктәшлек белдерү, ярдәм итүне тәкъдим итәр идем. Хуплавыгызны үтенәм, Рөстәм Нургалиевич. Бүгенге көндә бу эшне алып барырга кирәк. Теге искә төшкәндә генә түгел, көндәлек эш булырга тиеш. Ниндидер ассоциацияне булдыру авырлыгы юктыр аның. Аның ниндидер ниләре, теге механизмнары булырга тиеш. Бу Милли конгресс татар өчен дә шундый бер ни булырга тиеш. Или безнең комиссия тарафыннан бу ассоциация төзелергә тиеш. Әгәр дә без теге персонифицированный кайда нинди укытучыбыз бар, кем белән без эшли алабыз, шундый ни итә алмасак, без бүтән өлкәләрдә бик күп югалтулар булачак. Мин менә формасын пока әйтә алмыйм, ничек итеп эшләргә. Рабочий менә уйларга кирәк. Без бит инде теге Татарстан периметрыннан тегендә бит инде бөтенләй әле без үзебездә монда ни җитәрлек. Сезнең мин образованиедән кеше бар. Ә сез монда, да? Менә уйлашырга кирәк. Без әгәр дә без бу әйбергә игътибар бирмәсәк, формасын уйларбыз, ничек итеп эшләргә. Конгресс тарафыннан или комиссия тарафыннан. Ну, конгрессның эшенә алар бит ничектер бергә инде тегендә. Аларны ну, без моннан күрмәсәк аларны теге һәрберсен фамилия белән белән кайда кем икәнен, или кем безнең бар, нинди ярдәм кирәк, нәрсә, кайсы мәктәп. Менә шундый бер эшне оештырырга кирәк. Ну, формаль булмаганча бармы инде? Юк, формальный безнең бик ни безнең эшләребез бик әйбәт формальный караганда. Эчтәлегенә карар кирәк. Менә ничә укытучы бар безнең анда Саратовта, нидәме, Омскида. Без бик белмибез. Вузларның вуз укытучыларын да кертергә кирәк. Югары мәктәп укытучыларын да кертергә кирәк. Вуз укытучыларын университетлар, чит илләрдә. Без аны уставын инде эшли башладык. Бу алдан уйланылган. Фикер йөрттек, бергә киңәшләшеп Юк, аны китап җибәрәбез без теге безнең методический ниләр, ул барсы да кирәк. Самое главное кеше урында. Менә теге балалар белән эшләргә укытучыны аның дигән авторитет, роль педагога дип сөйлиләр. Сез үзегезнең фикерләрегезне безгә әйтерсез. Менә мин бу юнәлештә бер формаларын табарбыз ничек Рәхмәт. Рәхмәт сезгә. Рөстәм Нургалиевич, тарихка да чыгып җитте бугай. Казан федераль университеты. Менә Ай әфәнде әйтеп китте бит әле. Бик катлаулы заман. Катлаулы заманның аның позитив яклары да бар. Мәсәлән, менә безнең төрки дөньясы белән, төрки илләр белән мәсьәләләр соңгы вакытта бүген дип әйтик инде, шактый киңәйде. Бу инде беренче чиратта мин моны күрәм фән өлкәсендә, мәгариф системасында. Һәм инде менә шушы очрашу белән файдаланып, минем Казан университеты исеменнән, шәхси исеменнән сезгә бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Без икенче елдан бергә башлап менә уникаль программаны ачып җибәрдек. Бу төрки халыкларның тарихы буенча әзерләү, специалистлар әзерләү программасы. Бу уникаль программа. Рәсәй күләмендә мондый программалар юк. Безнең күрше милли республикаларда да юк. Менә бүгенге көндә безнең белгечләр, без аларны әзерлибез. Алар инде безнең менә дәүләт структураларында эшлиләр, мәктәпләрдә эшлиләр. Һәм инде минем шунысын әйтәсем килә аерым. Алар менә бөтен дөнья татар конгрессының структураларында эшләп, Татарстанның менә теге представительстволары бар бит әле, республикаларда, чит илләрдә менә шунда алар эшлиләр. Һәм инде аерым әйтәсем килә, менә шушы белгечләр, алар безнең бер төркеме аспирантурага керәләр. Мин кичә генә караган идем, безнең менә бер дистә аспирантлар, алар менә шул төрки тарихы өйрәнү буенча программаны бетергән балалар. Димәк, минем әйтәсем килә, менә монда теге әйтәләр бит әле, ниндирәк икенче процессы дип. Димәк, менә шул бик нык итеп бара. Һәм соңгы вакытларда менә бу мәсьәләне сез күтәрәсез, менә безнең бай мирасыбыз, борынгы татар телендә язылган, гарәп телендә язылган кулъязмалар, алар күбесе элек өйрәнелгән. Һәм инде менә шушы белгечләрне без университетта шул эшкә тартабыз. Алар инде бу шуларны өйрәнеп, менә диссертация темаларын да билгеләдек. Минем чын күңелдән сезгә бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Һәм инде менә шушы сезнең ярдәмегез бетмәсен дип әйтәсем килә. Бик зур рәхмәт сезгә. Бу юнәлештә эшләү. Аннан соң без бит бик каты төрки илләре белән эшлибез. Бар бөтенесе белән. Менә әле Үзбәкстанда булдым, Төркмәнстанда булдым, Казахстанда барасың. Әлбәттә, безгә бу юнәлештә белгечләрне әзерләргә кирәк. Без күпме бюджет алабыз. Монда безнең ике программа бар, бакалаврларны әзерләү һәм ике магистр программа. Бөтенесе бергә дүрт программа инде ул елына бюджеттан номинал хәл төгәл әйтә алмыйм. Менә син килгәндә 27. Өйрәнеп кил. Нинди? Миңа 21 дип язганнар, мин юрист идем. Беләм икән. Юк, моны вакытында куеп барабыз бу мәсьәләне, без моны хәл итәбез. Рәхмәт. Әсхәт Әхмәтович, нигә куярга кирәк, конторга куярга кирәк. Ә сез белергә тиеш, ничә кешене әзерләдегез, кайдан? Юк, без 312 кеше әзерләдек инде. 312 кеше әзерләдек. Менә шулай секретарь шунысын әйтәсем. Нитер бу мәсьәләне контрольгә алырбыз. Әле шунысын әйтәсе килә. Менә без беренче елларда балаларны җыйганда төрле төбәкләрдән җыйдык. Ә менә соңгы елларда без инде менә иң сәләтле балаларны алабыз. Менә теге Тарханны күрдегез бит әле. Менә аларны шунда алабыз. Алар безгә шул төрки тарихы, халыкларның тарихы. Юк, иң сәләтле балаларны шунда җыябыз. Беренчедән рәхмәт, университет бу эшне алып бара. Безнең тарафтан нинди ярдәм кирәк булыр, без аны күрсәтербез. Бик зур рәхмәт. Рөстәм Нургалиевич, мәдәни мирасыбызга бәйле теманы дәвам итеп, теге Билгеле булганча, Казан урамнарына күренекле шәхесләр, мәгълүмат бирелә. Ләкин күп вакытта, кызганычка каршы, урамнарның ни өчен нәкъ менә шулай аталуы турында мәгълүмат табу мөмкин түгел. Әгәр дә һәр урам исеме янына аның эчтәлеген, аның мәгънәсен өч телдә аңлата торган мәгълүмат та урнаштырылса, ул туристлар өчен генә түгел, казанлылар, татарстанлыларның үзләре өчен дә файдалы булыр иде. Бу эшне бүгенге көндә QR-кодлар ярдәмендә дә эшләргә мөмкин дип уйлыйм. Әлеге мәсьәләне хәл итеп булмас микән? Бу исемнәр буенча карарга кирәк әле. Менә кемгә багышлап бу урамның исеме или сквер исеме ничек кушылган. Аны QR-кодлар бар, ниләр бар, һәр бөтен кешенең теге бар. Айфонымы, нееме. Значит, давайте вот с Госкомитет по туризму, аннан соң үзегез дә бездә хотя бы туристлар йөри урамнарда QR-код белән или бүтән төрле формадамы, ничектер аңлатмалар куеп, бу эшне оештырса, безгә рәхмәт әйтүчеләр булачак. Аның кайберләре Һәйкәлләргә дә кирәк булсын. Һәйкәлләргә дә кирәк. Аның кайберләрен язмавы да хәер инде. Степан Халтурин турында нәрсә дип язды? Ул террорист булып чыга. Мәсәлән, Николай Бауман. Безнең Кремльдә монда кем әле? Бар әле андый мәсьәләләр. Безгә урамнар исемнәрен карап чыгарга кирәк була. Беренчедән, кемнең исеме белән атыйбыз яңа урамнар. Бу булган урамнарның исемен барыбер ашыгып эшләргә ярамый аны, но үзең әйтеп торасың бит. Ну, теге вакытта террорист булмаган инде, ул этапта ни булган? Революцион эшчәнлек. А? Революцион эшчәнлек. Революционер. Ну, шул инде барыбер. Менә Гаяз Исхакыйга безнең Тукай белән янәшә торган шәхес инде ул шул. Зур язучы, җәмәгать эшлеклесе, татар дип яшәгән, татар дип үлгән. Менә аның исемендәге урам, базар артында ике йорттан да ике офис. Юк, ул мәсьәләләр бар. Кечкенә генә ни, шул Исхакый кебек шундый киң колачлы кешеләр, аны бөтен төрки дөнья белә. Мәсәлән, Париж коммунасы дип атала. Аның безгә нинди катнашы бар Париж коммунасы? Менә шунда укыган ул. Заманында Парижда Юк, без инде совет вакытында беләбез. Без укыганда алай дип әйтмәсен. Казанга катнашы юк бит инде. Казанга катнашы юк туда. Юк. Менә Ленинның катнашы бар бит. Аның катнашы бар. Төрлечә бит, менә төрле. Давай алып атабыз. Давай ни. Шуңа күрә ул әйберләрне бик акыллы. Әкрен генә әйтелә кирәк. Уйлап эшләү. Ленин аларга безнең Кемнәрдер түгел, менә. Анда бит гел әйбәт кешене дә куеп булмый. Бераз начаррак кешеләр дә булса, да истә тотарга Гел генә әйбәт кешеләр дә юк та юк. Юк та бит алар, гел генә әйбәт була алмый. Фәрештә булып чыгып китәр иде. Фәрештә дә. Шуңа күрә ул мәсьәләдә бик акыллы әйтергә кирәк. Ә менә бу нинди эчтәлекле, кемгә багышланган андый информация булса бик кызык булачак. Рөстәм Нургалиевич белән Гаяз Исхакый дигәч кушылып китим әле. Соңгы ике көндә без Гаяз Исхакыйның 145 еллыгына багышланган конференция үткәрдек Фәннәр академиясендә. Һәм менә шәхесне мәңгеләштерү юлы ул, әлбәттә, урамнар, һәйкәлләр кирәк. Ләкин шул ук вакытта Татарстан хөкүмәте Гаяз Исхакыйның 15 томлыгын чыгарды. Һәм бик тиз арада менә шушы мирасханәдә эшләнде ул һәм чыкты. Аннары соң Мансур Хасанович Хасанов, академиянең президенты, аның иҗаты буенча 5 кандидатлык диссертациясе яклатты. Менә хәзер без 145 еллыгына аның бөтен көндәлекләре, монда бөтен фонды бездә, мирасханәдә Гаяз Исхакыйның тулысы белән безгә кайтты. Без менә көндәлекләренең беренче китабын чыгарып каршы алдык шушы юбилейны. Ягъни бу да мәңгеләштерү һәм бу да популярлаштыру. Шуңа күрә менә фәннең үз юлы бар, үз эше бар. Бүген сез безнең белән фән кешеләре, мирасханә белән очрашуга килдегез. Бу безнең өчен зур мәртәбә. Чөнки Татарстан фәне ул көчле фән. Аның фәнни мәктәпләре унтугызынчы гасырда, я булмаса егерменче гасыр башында гына көчле түгел. Бүген дә без төрки дәүләтләрнең фәннәре белән чагыштырганда, Татарстан фәненең инде алар башлап кына килә торган проектларның күбесен эшләп бетереп килүен күрәбез. Ягъни бездә көч күп һәм сезнең ярдәмегез белән без бу көчне тагын да арттырырбыз дип исәплибез. Бүгенге очрашу өчен сезгә бик зур рәхмәт һәм безгә нинди теләкләрегез, тәкъдимнәрегез булыр? Беренчедән, һәммәгезгә дә исәнлек-саулык. Исәнлек булмаса бернәрсә дә кирәкми. Икенчедән, менә шушындый тел өчен, халык өчен борчылып яши торган кешеләребез бар. Менә без сезгә таянып эшлибез. Әлбәттә, без горурланабыз, безнең менә тарихыбыз бар, кердек. Әле күп төрки илләрендә менә бу булмаска мөмкин, без бүген күргән эшләр. Шуңа күрә сезнең әйткән һәрбер фикерегезне без язып та, монда да салып куйдык. Болар эшләнә торган эш. Бу эшләп булмый торган бер мәсьәлә дә юк. Бүген сез әйткән бөтен фикерләр, алар барсы да без, бездән тора. Без моны теләсәк, барысын да эшли алабыз. Шуңа күрә бергә-бергә үзебезнең милләтебез, гореф-гадәтләребезне саклап, республиканы нигезенә салып куйган нигезне сакларга кирәк. Шуңа күрә сезгә хезмәтегез өчен рәхмәт. Киләче очрашу, очрашып торырга кирәк. Безнең очрашулар сирәгрәк. Шуңа күрә ешрак очрашсак, безнең эшебез тагын да уңайрак булыр. Рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт.